Сарытау өлкәсе мөфтие Мөкаддәс хәзрәт Бибарсов һәр чак үзенең яңа эш алымнары, заманча форматтагы чаралар уздыруы белән күпләрне сокландыра. Аның дини һәм дөньяви тормышны бергә бәйләп алып баруы мөфтиятның иң отышлы ягы. Үзебезнең милләтне күтәрү өчен әлбәттә менә шундый җыелышлар, шундый бәйрәмнәр кирәк. Бу бәйрәм безнеке менә халыкара гуляние формасында, народный гуляние формасында үтә. Чөнки менә кичә без мәсәлән намаз белән без бәйрәмне башладык, корбан чалу белән. Бүген инде без менә күрсәткебез кили, нинди генә милләттән булмасын, нинди генә төстән, яшьтә кеше булмасын. Менә шушы үзебезнең кунакны хөрмәт итү турында, үзебезнең менә яхшы елмаю кунакларны каршы алу, үзебезнең менә bütün yaxşılıkны күрсәткебез кили. Мөфтият оештырган чараларда башлыча яшьләрнең катнашуы бер дә гаҗәп түгел. 26 яшьлек Дамир Акчурин да моннан 5 ел элек Мөкаддәс хәзрәт насихатын тыңлап, намазга баскан, яңа гына хаҗда кылып кайткан. Аллаһ Тәала шулай эшләде, что Рамазан айында юл ачты үземә. И альхамдулилlah, вот ахиратлар белән, дуслар белән хаҗ кылдык, умра инде. Эшмәкәр Рәсим Куркаев моннан берничә ел элек үзенең дуслары белән борынгы самуарларны яңарту, аларны төзәтү эшен башлап җибәргән. Хәзер аңа самуарларны Мәскәү, Петербург шәһәрләреннән, Урал, Сибир якларына кадәр җибәрәләр. Бүген Рәсим Корбан бәйрәменә килүчеләрне яңартылган борынгы самуарлардан хуш исле чәй белән сыйлый. Борынгы самоварыбыз 1840 елгы самовар. И состояниесе бик тә шәп состояние белән в общем элек. Вот, калганнары бөтенесе царский вакыттагы самоварлар, ватабу самоварлар до 17 года. Сарытауның җиңү паркында узучы бүгенге Корбан бәйрәмен төбәктә эшләүче дистәләгән милли автономия вәкилләре бергәләп оештырган. Шәһәрнең җиңү паркындагы халыклар дуслыгы аллеясындагы утарларда үзбәк, таҗик һәм Азәрбайҗан халыкларының пылауларыннан авыз итәргә дә мөмкинлек бар иде. Менә бу мәйданчыкта исә чечен егетләре кунаклар өчен ат һәм сыер этеннән 200 литрлы 10 казанда пылау әзерлиләр. Шунсында әйтергә кирәк, пылауны һәр милләт үз рецепты буенча пешерә. Бу көнне монда килгән һәр кеше тәмле пылауны авыз итми китмәгәндер. Без һәр ел киләбез. Һәр ел здесь рядом живу. Кардәшләрне күрешергә, дусларны, классташларны күрешәбез байрамда. Бу байрамнар адам балаларын берчесен бергә куша, яхшы тынасың, менә бер-берең белән күрешәсең. Бик тә яхшы байрам. 10 меңнән артык кеше катнашкан бәйрәмдә Сарытауларны гына түгел, башка төбәкләрдән килүчеләрне дә очраттык. Бу икенче тапкыр килүбез бик инде ошыдыр, машалла, бик организованный, бик күркле, бик шома эшләгәннәр. Без ул нәрсәне инде үзебезгә дә инде алгыбыз кили, применить город Саранский бездә ул нәрсәне халыкны җыярга, полов ашатырга шулай аланнарга инде бик шундый развлекательный программалар төзештереп инде. Мин думаю, бу бик күпле нәрсә. Бәйрәмнең икенче өлеше паркның дүр сәхнәсендә дәвам итте. Анда дин белгечләре ислам дине Корбан бәйрәме турында вәгазь сөйләсәләр, Чечнядан һәм Татарстаннан килгән сәнгать осталары бәйт мөнәҗәтләр әйтте, җырлар башкарды. Сарытау өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.